Алдагы кутлау сәламебез Павловка районына уша. Бүген 20 октябрь көнне үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Руфия Зәкәрьевна Рыскова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан кутлап, аңа җылы теләкләрен сыйныфташы, балачак дусты Руфия Джаббарова гаиләсе белән җиткерергә ашыга. Балачак һәм яшүсмер, яшьлек мизгелләре белән тоташкан дуслык хисебез сүнми-сүрелми бүген дә матур яшәп килә. Без Руфия белән кичкенә вакыттан ук дуслашып яшәдек. Бергә укыдык, бер парта артында утырдык. Гел бергә, хәтта егетләр дә сөйдек. Үзенең гомерлек яры булып, күрше район егете Вованы сайлап, ул матур гомер кичерә. Ике кызларын тәрбияләп үстереп, ике оныкларына бүгенге көндә сөенеп яши. Дустым алтын куллы пешекче. Бүгенге көндә ипи пешереп, үзләренең һәм күрше районнарны да тәэмин итәләр. Бу дөньяда барыбыз да кунак кына икәнен белеп яшәргә тиеш. Без дә үз чиратыбыздан, моны исебездән чыгармыйча, дуслык хисебезне саклап, Худайдан биргән һәр көнебезне аралашып үткәрергә тырышабыз. Ике бала анасы булган дустыбыз бар гомерен үз гаиләсенә багышлап, яраткан хатын да, Газизәни дә, сөекле әби булырга да өлгерде. Кайчан килмә, дустымның тәмле ризыклары пешеп табыны тулы. Аның бакчасы, өйе дә гөл чәчкәгә күмелгән. Ул безнең барыбызны да күңелен бер җылы сүз белән генә дә күтәрә ала торган кеше. Тормыш иптәше Вова белән алар бик туры килгән матур пар. Сыкланабыз да, үрнәк тә алабыз алардан. Дустымның тырышлыгы, уңганлыгы аларның гаилә учагын җылытып, матур яшәтә ала. Руфиям бик акыллы, тыйнак, шын татар хатын-кызларының үрнәк өлгесе ул. Аңа бар серем дә, кайгы шатлыгым да сыя. Ул барысында үзенең йөрәге аша үткәрә. Безне бик хөрмәтләп, якын күреп яши. Шуңадыр инде без эшкерсез дустыбызны бик яратабыз. Кадерлебез, сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, яраткан тормыш иптәшең белән бала оныкларыгызның бәхетен күреп яшәргә насыйп булсын сезгә. Бар хыялларыгыз тормышка ашсын. Синең тормыш яратуың, шаянлыгың, шуклыгың моңа нык ярдәм итсен. Бәхетле бул дустыбыз. Көне нигә матур икән дисәм, бүген дустымның туган көне бит. Гомер үтә диеп, борчылмыйча, шатланып, көлеп кенә бәйрәм ит. Саулык кына юлдаш булсын сиңа. Теләкләрнең иң изгесе. Кайгы хәсрәт шитләп үтсен сине. Һич тә тапланмасын күңелең көзгесе. Барыр юлың гел аклыкта булып, дуслар гына очрап торсыннар. Дусларыңның җылылыгын тоеп, дошманнарың телсез калсыннар. Мин үземә ниләр телим икән, сиңа булсын барлык теләгем. Бу йөрәктән чыккан сүзләремне чын йөрәктән сиңа теләдем. Туган көннәр бик күп булсын әле, алсы таңнар бик күп атсыннар. Киләчәгең дигән ак болыттан бәхет булып сиңа яусыннар. Хөрмәтле Руфия ханым, туган көнегез мөбарәк булсын. Дусларыгыз сайлаган җырны да бүләк итеп кабул итегез. Sen de özü bilip kileşim dostum. İhlastan suyuna hallerim yakşıga özü Təul min için dostum. En yaşı akıllı, en yakın dostumның rəhməsinə rəhmət. Şın dostum, yakşımı yamanı barında anlısın yarıyelim basin şın dostum. Жеңіп қайғыларны біргеләшіп күні оралашып яшик хаманда. Тарсанымым дүнияны нелер кесірсен де яқын достым янда болғанда. Ең яшы ақылы, ең яқын достымның рәхмәсіңа рәхмәт. Шын достым, яқшыны ямыны барында аңлайсың яры
Işılı dostlar yanımda Kengeshli akıllı En yakın dostumun Rahmetina rahmet Şen dostum Yaxşımı yamanı Barında anglıysan Yar yerim var sen şen dostum Kengeshli akıllı En yakın dostumun Rahmetina rahmet Şen dostum Yaxşımı yamanı